Бүгінгі көн композиторы ул нинди булырга тиеш? Замана аңа үз таләпләрен куямы? Төрле юнәлешләр ачык. Син менә шундый стильдә эшли аласың, театрда эшли аласың, җыр сәнгате бар, анда бик академик музыкасы бар. Элек-электән бит инде халкыбыз милли әһәңле, моңлы көйләргә тартылган. Менә иҗат иткәндә милли үзенчәлекләрне истә тотасызмы? Андый әйберләр алар ихлас күңелдән чыгарга тиеш. Син теге махсус аларны кулланмасаң да, алар үзеннән чыгарга тиеш дип уйлыйм мин. Рөстәм Нургалиевич үзе күрешкән саен менә шул сорауны бирә миңа. Ну ничек рояль ди һәм нәрсәләр яздың ди. Һәрбер нота, һәрбер әсәрең кызык булырга тиеш. Менә кайбер студентлар теге күп ноталар язып килгәннәр һәм мин әйтәм, менә бу сиңа әйтәм, үзеңә ошыймы? Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Татарның атаклы композиторы Нәҗип Җиһанов булай дип әйткән: "Татар халкының гаҗәеп музыкасы республикабыздан читтә дә үзенә юл ачсын өчен мин бөтен көчемне куячакмын." Әлеге сүзләр Илмир Низамовның да тасвирлы кебек. Аңлагансыздыр, тапшыруыбызның кунагы Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Россия президенты премиясе лауреаты, композитор Илмир Низамов. Хәерле көн, исәнмесез, Илмир? Исәнмез, Гөлүсә. Ничек кәефләрегез, ничек безгә килеп җиттегез? Кәефләр бик яхшы, менә яз ниһаять килеп җитте. Шуңа күрә бик матур күңелләр белән килеп җиттем сезгә. Аллаһка шөкер, сезне күрүебезгә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Илмир, әңгәмәбезгә күчкәнче, әйдәгез әле башта сезнең хакта иҗатыгыз турында сюжет карап битик. Игътибар экранга. Композитор Илмир Низамов 19 яшына кадәр урыс мөхитендә, Сембер шәһәрендә туып үскән егет. Башта Ульян өлкәсенең музыка көллиятен тамамлый, аннары консерваториядә белем алу өчен Казанга күченеп килә. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илмир Низамовны бүгенге заманның иң танылган яшьләренең берсе дип атарга буладыр. Халыкара һәм бөтен Россия бәйгеләре лауреаты, Татарстанның да, Россиянең да композиторлар берлеге агзасы, Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты да ул. Алтын Казан мюзиклы, Кара Булат опералар авторы һәм башка шактый салых хезмәтләр дә аныкы. Театрда Хуҗа Насретдин, Хыял йорты, кешеләр мәхәббәте һәм башка куелышларның музыка хуҗасы да булып Илмир Низамов тора. Бүгенгесе көндә Казан дәүләт консерваториясенең композиция кафедрасы мөдире булып хезмәт куя. Булай Илмирның ирешкән уңышларын, алган бүләк дипломнарын санап бетерә торган түгел. Үзегез дә күреп торасыз, бүгенге кунагыбыз чын мәгънәсендә сокланырлык шәхес. Шыннан да әфәрин дип истәп куясы килә. Илмир, сез республикабызның иң талантлы дахи шәхесләренең берсе. Сез һәр юнәлешләрне дә кылычлыйсыз дип әйтергә була. Һәм аннан соң сезнең һәрбер эшегездә сыйфат һәм югары нәтиҗә бар. Ничек уйлыйсыз, бүгенге көн композиторы ул нинди булырга тиеш? Замана аңа үз таләпләрен куямы? Әлбәттә, һәр замана үз таләпләрен куя ул. Куйган электә бүген дә куя. Безнең замана ул бер яктан бик кызык, чөнки төрле юнәлешләр ачык. Син менә шундый стильдә эшли аласың, театрда эшли аласың, җыр сәнгате бар, анда бик академик музыкасы бар. Һәм һәрбер кеше, һәрбер музыкант, һәрбер композитор үзенә ниндидер юл сайлап ала. Ләкин миңа бу заманның менә бу төрле булуы бик ошый, чөнки мин үземне төрле юнәлешләрдә гел сынап карарга яраттым. Һәм мин менә төрле жанрларда эшләргә яратам. Кемдер минем эстрада җырларын белә күбрәк, кемдер театр аша мине белә, кемдер өчен мин анда симфония аша анда танышуга күрә бу заманның ниндидер менә бу ачыклыгы миңа бик якын. Чөнки мин үзем дә бик кызыксына торган кеше, мин экспериментлар яратам,
мин гел эзләнүдә. Сезнең хәтта рэп юнәлешендә дә эшләрегез бар дип беләм. Әйе, менә театрда эшләгән вакытта сиңа я булса пьеса үзе, я булса режиссер, төрле максатлар куя. Һәм кайбер спектакльләрдә шундый бик заманча яшьләргә бик якын булган жанрлар белән танышырга кирәк булды һәм менә рэпта минем бар. Менә элек-электән бит инде халкыбыз милли әһәңле, моңлы көйләргә тартылган. Менә иҗат иткәндә милли үзенчәлекләрне истә тотасызмы? Әлбәттә истә тотам, ләкин ул менә һәрбер әсәрдә син аны төрлечә кулланасың. Мәсәлән, бу әсәр багышланган безнең тарихыбызга, мәсәлән, анда ниндидер анда опера булсынмы, яисә спектакльдә музыка. Һәм син менә бу әһәңнәрне кулланасың. Ул булсынмы уен коралы, ул булсынмы ниндидер җырга син басым ясыйсың, яисә илһамланасың. Кайбер әсәрләрдә ул кирәкми, син гомумән ниндидер теге бөтен дөньяга танылган принциплар белән язасың дип әйтеп була. Һәм иң дөресе мин уйлыйм, андый әйберләр алар ихлас күңелдән чыгарга тиеш. Син теге махсус аларны кулланмасаң да, алар үзеннән чыгарга тиеш дип уйлыйм мин. Тамашачыны үзе әйтә инде. Бармы монда милли әһәңнәр, юкмы? Үзе бәя бирә. Әлбәттә. Шулай да бит инде менә югары сәнгать әсәрләрен күпләр аңлап бетерми. Ничек уйлыйсыз, менә бу гаҗәеп сәнгать әсәренә халыкта мәхәббәтне ничек уятып була? Нәрсәдән башларга кирәк? Әйтәсем килә, музыка ул шундый ук тел. Менә без телләрне өйрәнәбез бит, башта ана телен, анарсың да башка телләрне, чит ил телләрен, менә музыкада ул шундый ук тел. Башта ул телне күрергә, ишетергә, танышырга кирәк. Аның белән һәм син аны белгәч кенә син гашыйк була аласың, яисә анда операга, яисә симфонияга, яисә ниндидер бик авыр джазга. Кеше бер кашанда күрмәсә, ишетмәсә, мәсәлән, бала бер кашанда аны ишетмәсә, инде үсеп киткәч, бәлки ул дөнья аның өчен ябык та булачак. Шуңа күрә менә иң кичкенәдән үк инде баланы шундый бай музыка дөньясы белән, бай сәнгать дөньясы белән таныштырырга кирәк дип уйлыйм мин. Әлбәттә. Оннан соң мин кызыклы бер мәгълүматкә тап булдым әле. Сез уен кораллары белән танышкач, беренче чиратта алар белән исәнләшәсез икән. Бу нәрсәгә бәйле? Шул рәвешле сез аларга мәхәббәтегезне, хөрмәтегезне белдерәсезме? Бу әйтергә кирәк, беренчедән фортепианога кагыла. Чөнки мин үзем пианист, һәм менә мин бит инде төрле залларга барам, анда чыгышлар ясыйм, төрле залларда концертлар булган вакытта. Һәм музыканы уйнаган вакытта аны бит мин генә уйнамыйм, аны менә шул фортепиано, я рояль булсынмы, ул чыгара, ул миңа ярдәм итә. Без аның белән икәү шул музыканы тудырабыз кеше алдында. Шуңа күрә менә мин ул исәнләшкән вакытта мин анардан хөрмәт һәм ярдәм сорыйм. Һәм аны хөрмәт итәм дигән сүз. Димәк, ул сезнең якын дустыгыз. Әлбәттә, мин аның белән сөйләшеп, аны сыйпап та алам әле. Шуңа күрә ул бик кызык әйбер. Чөнки минем өчен ул уен кораллары, алар тере, аларның җаннары бар. Мин бик каты сизәм аны. Менә уен кораллары дигәннән сезгә президентыбыз рояль бүләк иткән. Әйе. Ул сезне яңа музыкага илһамландырдымы? Һәм бүгенге көндә аның ярдәмендә туган иҗат җимешләрегез бармы? Менә бу сорауны Рөстәм Нургалиевич үзе күрешкән сайын менә шул сорауны бирә миңа. Ну ничек рояль ди һәм нәрсәләр яздың ди. Әлбәттә, беренче төнне мин гомумән йокламадым. Мин төне буе йөрдем аның янында, тотып карадым һәм менә узган елны мин яздым балалар өчен, фортепиано өчен, балалар өчен менә шундый цикл, ел фасыллары, времена года дигән цикл, һәм менә ул циклны мин яздым менә бу рояльдә. Һәм минемчә менә ул рояль булмаса, мин ул циклны башкачарак языр идем. Чөнки рояль ул миңа бик зур илһам бирде. Димәк, тылсымы бар. Әлбәттә, музыка гомумән ул тылсым. Менә каян музыка килә? Ничек туа миннән еш кына сырлар? Менә ничек менә кей башыгызга килә? Менә күпме мин укысам да, үзем дә укытам, мин һаман сырын белмим. Мин әйтә алмыйм сезгә. Мин әйтәм, бер тавыш, икенче тавыш, тагын бер аваз
истәлә дә һәм ул нишләптер менә шундый моңлы көйгә әверелә һәм кеше җанына бик якын була. Ул тылсым. Менә һәр көнне мин үземнең эшемне мин ниндидер тылсым белән шөгыльләнәм кебек. Менә укытам дип әйттегез. Укучылар белән эшләүнең нинди үзенчәлекле яклары бар? Алар үзләре сезне нәрсәгә дә булса өйрәтәме? Әлбәттә, беренчедән син үзең аңлаткан вакытта син үзең күп нәрсәләрне аңлый башлыйсың. Чөнки музыка язу ул бер, ә менә өйрәтү ул башка мәсьәлә. Һәм әлбәттә мин менә бик сөенәм аларның уңышларына, анда булсынмы музыкаль конкурслар, яисә концертлар, яисә алар беренче тапкыр анда спектакльләргә музыка язалар. Һәм мин бик сөенәм һәм алар өчен сөенү ул ничектер башкачарак үзеңә карата. Һәм ул менә шулай ук мине илһамландыра үземне. Кайбер вакытларда мине студентлар да шулай ук илһамландыра. Алар ниндидер менә шундый музыкаль фикерләр белән киләләр. Һәм мин әйтәм менә чынлап та икән, ничек эшләп була икән, әлбәттә. Менә яшьләрнең музыкага карашы сезнекеннән аерыламы? Нинди яшьләр турында сүз бара? Әйтик, сезнең студентларыгыз турында әйтүе. Белмим, мин бит үземдә яшь дип саныйм үземне. Безнең аерма бик ерак түгел, без ничектер мин үзебезне бер буын дип саныйм. Әлбәттә, аларның ниндидер үзләренең тәҗрибәләре бар. Ләкин менә бүгенге көндә без бер буын, бәлки шуңа күрә безгә кызыктадыр. Димәк, бер төрле фикерләп эшләйсез. Мин шул вакытта аларга үрнәк тә, анда ниндидер абруйлы кеше дә. Шул вакытта мин алар өчен дус та, менә бик теге таныш кеше, ниндидер бик якын кеше аңлатып була менә бүгенге заманда нинди анда нинди хәлләр, нинди проблемалар аларны борчый. Менә шулай да укытканда иң беренче чиратта нәрсәләргә басым ясарга тырышасыз? Бәлки сезнең ниндидер үзегезнең үзенчәлекле алымнарыгыз да бардыр? Беренче басым ясыйм мин менә һәрбер нотаң, һәрбер әсәрең кызык булырга тиеш. Менә кайбер студентлар теге күп ноталар язып килгәннәр һәм мин әйтәм, менә бу сиңа әйтәм, үзеңә ошыймы менә? Миңа әйтәм, ачык күңелдән әйт. Менә дөрестән әйт. Белмим ди, әйтәм, менә белмәсәң, менә тамашачы да әйтәм, белми. Син үзең гашыйк булырга тиеш үз музыкаңа. Шул ук вакытта гына башка кеше гашыйк була ала һәм ярата ала. Менә син үзең гашыйк булырга тиеш дигән менә үз эшеңә, менә бу минем өчен менә беренче дәрес. Һәм һәр дәрес саен мин шуңа басым ясыйм. Сиңа әйтәм, үзеңә менә бу әйбер кызыкмы? Я юкмы? Менә шулай. Аңлашылды. Сезнең бик күп җырларыгызны Илмира Кәлимуллина башкара. Һәм әйтергә кирәк, бу чыннан да бик уңышлы тандем. Социаль челтәрегездә, ялгышмасам әле шушы көннәрдә генә, бәлки әле якын арада без Илмира белән дуэтта башкарырбыз дип язган идегез. Бу шаяры булдымы, әллә инде чыннан да көтеләме? Без Илмира белән икебез дә экспериментлар яратабыз. Шуңа күрә, бәлки шуңа күрәдер без менә шундый тандем барлыкка килде. Һәм безнең идея бар иде, мин бер дуэт яздым, менә шундый дуэтлы җыр дуэт өчен язылган һәм миңа Илмира әйтә, бәлки син үзең җырларсың ди. Әлегә белмим. Мин бу сорауга гел менә шундый җавап бирәм. Мин әйтәм, үз музыкамны яратам, шуңа күрә мин үз музыкамны җырламыйм дип бирәм җавап. Чөнки безнең Казанда бик күп сәләтле, бик күп шундый моңлы, искитлеш тавышлы шәхесләр, җырчылар, минем дуслар. Һәм мин бик сөенәм, менә ул бит җыр язу бер әйбер, ә менә ул җырны кем кешегә күрсәтә, җырлап тәкъдим итә, ул бик зур һәм бик зур ничек әйтергә, җырның өлеше. Кайбер җыр, менә дөрес җырчы җырламаса, ул тыңлаучыга да барып җитмәскә мөмкин. Шуңа күрә мин бик таләпчән карыйм, кем җырны җырларга тиеш. Һәм менә бу яктан мин үземне бик шундый бәхетле композитор дип саныйм, чөнки минем янымда андый җырчылар бик күп һәм алар минем җырларымны җырлыйлар. Белүемчә, сезнең өлкән буын җырчылары эчендә язган җырларыгыз бар. Ләкин бүгенге көнгә кадәр аларның әле хуҗалары табылмаган. Ничек уйлыйсыз, бүгенге көндә өлкән буын җырчылары арасында сезнең җырларыгызны тиешенчә башкара алырдай җырчылар бармы? Бәлки бардыр, бәлки мин аларны күрмимдер, я таныш түгелдер мин аның белән. Ләкин менә кайбер текстлар бит, менә сүзләр,
шигырьләр, алар бик шундый тирән фәлсәфи һәм теге олы яшьтә генә кеше авызыннан чиктер теге менә аның тарафыннан гына чыгарга тиеш кебек. Һәм менә шундый шигырьгә язылган җырларны менә шундый шәхесләрдән минем ишетәсем килә. Кем белгән, бәлки менә без үзебездә бит теге яшьләр бара. Без менә бу җырларга теге яшебез җитәр һәм без аларны яздырыбыз. Менә күптән түгел без Эльмира белән яздырдык җыр. Мин җырымда калам дигән җыр Гөлүсә Батталова сүзләренә. Һәм мин ул җырны язган идем менә шулай. Митем бу җырны теге гомер үткән бер шундый җырчы җырларга тиеш дип мин җырымда калам. Менә шундый хис белән яздым мин аны. Ләкин бер уйладым да митем, ә нишләп аны Эльмира җырлый алмый? Тормыш бит ул бара, гомер уза, син ничек тә аны туктатсаң да, ул барыбер уза. Һәм ул тема мин җырымда калам. Ул яшь кеше дә ул фикерне әйтә ала. Һәм без аның белән ул җырны яздырдык. Һәм ул җырны тамашачыга бик матур җиткезде. Чыннан да бик уңышлы килеп чыккан. Әйе, менә шулай дип уйлыйм мин. Шуңа күрә бәлки ул җырларны мин менә яшьләргә дә тарата башлармын. Менә әңгәмәләрегезнең берсендә опера театрына килгәч, мин үземне үз дөньямда итеп хис иттем дип әйтәсез. Монда мин ниһаять йөзәм дисез. Менә нигә бәйле рәвештә, нәрсәгә бәйле рәвештә менә бу фикер туды? Башка театрларыбыз үпкәләмәсме икән? Чөнки музыкаль театрда, опера театрында музыка беренче урында тора, ул сер түгел. Әлбәттә, анда бөтен нәрсә музыкадан башлана. Әйе. Һәм композитор кеше, менә ул музыканы тудырган кеше, ул анда шул ук режиссер да, шул ук драматург да. Чөнки менә мин бит күп театрларга язам. Теге драматик театрга язган вакытта, яшь спектакльга язган вакытта, мин ниндидер бер образны җиткезергә тырышам. Операда эшләгән вакытта мин үземне гомумән драматург һәм режиссер итеп хис итәм. Чөнки нинди басымнар мин ясыйм музыкада, нинди образлар тудырам, нинди ария артыннан нинди башка ария яңгырый, алар барысы да миннән тора. Һәм менә спектакль ул менә шулай төзелә, һәм мин ул дөньяда әлбәттә үземне бик иркен хис итәм, һәм ул миңа әлбәттә кызыграк. Юк, мин драматик театрны бик яратам, ул үзенә бер дөнья. Ләкин музыкаль театрда әлбәттә инде композитор үз һөнәрен, үз талантын, үз сәләтен тулысынча күрсәтә ала. Үзе хуҗа. Үзе хуҗа. Менә бүгенге көндә сезнең өчен әһәмиятле дип беләм. Чөнки Кәрим Тинчурин театрында яңа премьера, ул да булса Мәдинә һәм әлеге спектакльнең композиторы да сез. Тамашачылар монда нинди музыканы ишетә алачаклар? Мәдинә спектакле Илгиз Зәйниевнең пьесасы буенча Илгиз Зәйниев үзе ул спектакльне куйды. Һәм без инде аның белән күп еллар шундый бик якын эшлибез, бер шундый зур тандем. Һәм мин бик шатланам менә шундый спектакльдә туды татар театрында. Ул фәлсәфи спектакль, ул бик драматик спектакль. Трагикта дип әйтеп була. Шуңа күрә музыка монда шул менә фәлсәфи хисне бирергә тиеш дип уйладым мин. Һәм шундый бик уйлана торган, шундый атмосфералы музыка язырга мин тырыштым. Без ул музыканы шул ук Тинчурин театры оркестры белән яздырдык. Һәм мин бик менә бу эштән бик канәгать һәм бу премьералар бик матур узар дип уйлыйм менә бүген. Без инде сезгә уңышлар телибез. Менә быел Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе номинантлары арасында Әлиф иҗат берләшмәсе дә бар. Һәм әйтергә кирәк, шул исәптән сез дә. Хәзер әйдәгез шул хакта сюжет карап үтик әле. Игътибар экранга. Әле күптән түгел генә Габдулла Тукай әдәби музеенда Татарстан Республикасы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә кандидатлар белән очрашу гөрләп узды. Номинантлар арасында барыбызга да яхшы таныш булган Әлиф иҗат берләшмәсе дә бар. Әлиф берләшмәсе инде 5 ел элек без барлыкка килдек. Безне
Тукай жиғандыр, не үшін? Чөнки біздің үшін бірінші спектакль ол Әлиф деп аталады. Спектакльнең төп герое да Тукай үзе. Бөек шагыйрыбызның туган тел шигыре Әлифтә дә шагылыш таба. Аннары безнең инде Әллүки дигән опера чыккан иде. Аны без эшләгән идек гарипләр белән инде, чукраклар белән. Ни өчен? Чөнки кайбер күп кенә хәзер кешеләр татар телен аңламый да, сөйләшми дә. Безнең өчен аңламаган һәм сөйләшмәгән кеше, үз телендә сөйләшмәгән, ул үзе дә ниндидер гарипкә әйләнә. Милләт өчен янып көйеп йөрүче егетләребез уй фикерләрен әнә шулай иҗат җимешләре аша яктырта. Республикабызның иң мәртәбәле премиясенә Әлифнең асыл шәхесләре Туфан Имаметдинов, Илмир Низамов, Нурбек Батулла, Марсель Нуриев дәгъва кыла. Безнең Әлиф коллективы күп җирләрдә эшләдек без инде. Без алтын битлек алдык. Бу Россиянең иң зур театраль премия. Әлиф спектакле белән, аннары без Парижда да булдык, Румыниядә, Азербайҗанда, Мексикада, японнар белән эшләдек. Шуңа күрә безнең географик нукталар бик күп. Иҗат берләшмәсенә Әлиф атамасы да юкка гына бирелмәгән. Безнең Әлиф группасы кайдан чыкты? Аның исеме Габдулла Тукайның туган тел шигырендә беренче хәреф Әлиф хәрефе күрәсез. Әлиф. Шуннан барлыкка килде. Шуңа күрә Габдулла Тукайның тәэсире безнең өчен бик зур. Нәтиҗәләрен көтәсезме, Илмир? Һәм тагын киләчәктә нинди үрләр яулыйсыгыз килә? Әлбәттә, кызык нәрсә булыр, нәрсә килеп чыгыр. Без менә Әлиф төркеме белән инде күп еллар эшлибез һәм минем өчен ул аеруча бик кадерле, чөнки ул шундый эксперимент мәйданы. Без анда нәрсә генә эшләп бетермәдек инде бу елларда. Планнар буенча нинди планнар алда? Эшләргә, музыка язырга, мин теге ничек әйтергә, башта эшлә, аннан сөйлә дигән менә шундый Сер булып калсын. Әлбәттә, шуңа күрә башта менә ул музыкалар тусын, аннан инде күз күрер нәрсә килеп чыгыр. Илмир, менә ни кызганыч, шуның белән тапшырубыз үзенең ахырына якынлашып килә. Сезгә барлык эшләрегездә дә зурдан-зур уңышлар телибез, илһам телибез. Киләчәктә дә мондый очрашулар булып торсын иде. Сау булашабыз. Сау булыгыз, рәхмәт бик зур. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Тормышларыбыз матур, затлы җырга тиң булсын.